Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Ішлеклі ұшырашу, әлмәттә бүтін дүния татар конгрессінің утырышы узды. Мақсатыбыз әлмәттәге милли хәлләрнең торышы, хәл ителәсе проблемалар, һәм шушылар белән танышканнан соң без аны үзебезнең республика дәрәҗәсендә хәл итүне күтәрәчәк. Театр яктылыкка нурга илтә. Әлмәт татар драма театры яңа сезонын Туфан Миңнуллинның спектакле белән ачып җибәрде. Нәкъ менә безнең әдибебезнең әсәрләрендә берничә буын әлмәтле тәрбияләнгән. Әбиләр шуагы азнакайлыларны көзге сезонның якты бәйрәме белән сөендерделәр. Ул инде безнең һәр елны уза, район һәм шәһәр мәдәният сарае оештырабыз аның иҗат коллективлары. Әлмәттә бүтін дөнья татар конгрессы җирле оешмасының чираттагы утырышы булып узды. Аның эшендә Татарстан Республикасының бүтін дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары, Татарстандагы бүлекчәләр белән эшләү комитеты җитәкчесе Ирек Шәрипов, район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Фәнис Мортазин, Ак Калфак оешмасы, Туган як төбәк тарихчылары клубы вәкилләре, музей хезмәткәрләре, укытучылар, тәрбиячеләр, мәдәният хезмәткәрләре, татар эшмәкәрләре катнашты. Шақырылған қонақлар, сезнең барыгызны да кунакчыл Әлмәт җирлегендә күрүебезгә шатбыз. Утырышны ачып, район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Фәнис Мортазин биредә татар вазгыятын, милли проблемаларны тирәнтен билгеләгән милләттәшләр җыюын әйтеп, киңәшмәнең максаты башкарылган эшләргә кыскача нәтиҗә ясау, республика тарафыннан бирелгән яңа мөмкинлекләр хакында белү булуын ассызыклады. Бүген бөтен дөнья татар конгрессы бөтен җир шарына таралып яши торган милләттәшләребезне берләштерә торган 600 иҗтимагый оешмадан тора. Шул исәптән республикабыз районнарында да җирле берләшмәләр эшли. Әлмәт районы ул безнең өчен көчле рухлы милли район булып исәпләнә. Безнең җирле оешмабыз, Аллага шөкер, ул шулай ук көндәлек һәм эштәлекле эш алып бара. Бүген без биредә милли хәрәкәттә актив катнашучы вәкилләрне җыйдык. Максатыбыз Әлмәттәге милли хәлләрнең торышы, хәл ителәсе проблемалар, һәм шушылар белән танышканнан соң без аны үзебезнең республика дәрәҗәсендә хәл итүне күтәрәчәкбез. Монда очрашулар Татарстандагы һәр райондагы конгресс бүлекчәләрендә уза. Аларның эш юнәлешләре белән танышу, республика эчендәге милли хәрәкәтнең торышын күз алларга урыннарда булган күрүзәк мәсьәләләрне конгресс югарылыгына чыгарырга, милләттәшләребез өчен мөһим булган сорауларны хәл итәргә мөмкинлек бирә. Әлмәттәге вазгыять бүлек җитәкчесе Ланыш Зарипова чыгышыннан билгеле булды. Узган елның октябрь аенда Әлмәт җирлегендә Ак Калфак татар хатын-кызларының күчмә утырышы булып узды. Без Россиянең төрле төбәкләреннән һәм чит илдәге 100гә якын милләттәшләребезне кабул иттек. Шара бик югары дәрәҗәдә узды дигән рәхмәт хатлары алдык. Эш планына тукталсак, ел башында инде гадәттәгечә без Россия матбугат көне, Ватанны саклаучылар ел уңаеннан Герой татар журналистлары дигән темага журналистлар белән түгәрәк өстәл оештырдык. Утырыш түгәрәк өстәл артында фикер алышу белән дәвам итте. Туган як клубы җитәкчесе Зәрия Хәбипова билгеләп узганча, төбәк тарихчылары катнашында 60тан артык китап нәшер ителгән. Бу авылларның тарихын саклау, шәҗәрәләр төзүгә кызыксыну уяту юнәлешендәге зур эш. Дамир Таҗиев тамырлары Әлмәт җирлегенә барып тоташкан Хади атласының 150 еллыгын зурлап билгеләп үтү фикерен күтәреп чыкты. Утырышта Фәхреддин мирасы нигезендә гаиләләрдә тәрбия эше алып бару, әйдәманчылар хәрәкәтен киңрәк җәелдерү, балалар бакчалары һәм мәктәпләрдә татар театры коллективлары белән чаралар уздыру мәсьәләләре дә чагылыш тапты. Чара бөтен дөнья татар конгрессы бүләкләрен тапшыру белән тәмамланды. Рәдифә Нугманова, Рамил Базардинов, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Әлмәт Татар дәүләт драма театры 81-нче иҗат сезонын ачты. Театр тамашачы белән беренче очрашуын күренекле драматург, җәмәгать эшлеклесе һәм РСФСРның атказанган сәнгать эшлеклесе Туфан Миңнуллинның тууына 90 ел тулуга багышлады. Театр сөючеләре бәйрәменнән Рәдифә Нигъманова репортажы. Әлмәт Татар дәүләт драма театрында Туфан ага Миңнуллинның 15-тән артык пьесасы дөнья күрәм. Төрле елларда аларны төрле режиссерлар хәтта берничә тапкырда куялар. Шулай булгач, нәкъ менә безнең әдибебезнең әсәрләрендә берничә буын әлмәтле тәрбияләнгән. Исәнмесез! Ай, исәнмесез! Әйе, менә син әйтмәсәң, белми идек исәнмесезнең Туфан Миңнуллинның спектакле икәнне. Исәнмесез әниләр һәм әбиләр, Җан Кисәккәем Григорий кияүләре, Диләфрүзгә 4 кияү, Сарык малае Акбай. 81-нче сезон ачылышы театр баскычларында Туфан Миңнуллин пьесалары буенча куелган спектакльләрдән өзекләрне күрсәтүдән башланды. Бу җылы һәм җырлы биюле тамаша иҗат каникулларында тамашачының театрга, театрның тамашачысына булган сагынуын ассызлады. Яраткан хөрмәтле тамашачыларыбыз. 80 еллыкны шулай үткәреп җибәрдек. Быелгысы 81-нче генә. Әмма ләкин ул безнең өчен ничектер тагын да кадерлерәк булыр кебек тоела миңа. Театр сәхнәсендә көтеп алынган традицион тантана, узган елның төп нәтиҗәләрен атап, театр сөюче әлмәтлеләр яраткан коллективны мактау. Бу миссияны Татнефть хәйрия фонды директоры Эльмира Газизова һәм район башлыгы урынбасары Роза Әфләтунова башкарып чыкты. Күп еллар театр үсешенә керткән өлеше өчен Әлмәт Татар дәүләт театр коллективы Татарстан рәисенең рәхмәте белән бүләкләнде. Равшан Мөхәммәтҗановка республиканың атказанган артисты исеме бирелде. Татарстан мәдәният министрлыгы күкрәк билгесе белән Фаил Сафиуллин бүләкләнде. Сәхнәгә бу кичтә техник хезмәткәрләр дә күтәрелде. Моннан тыш бүләкләү тантанасының төп геройлары исемлегендә елның иң яхшы артисты Алмаз Габдуллин, Энҗе Сайфетдинова, Диләрә Фазлиева, Дамира Кузаева исемдәге премиягә быел Айзил Фазлиев һәм Дилбәр Әбүнагыймова лаек дип табылды. Сезон ачылу тантанасы Россиянең иң яхшы 100 спектакле исемлегенә кергән Ат карагы белән дәвам итте. Бу да Туфан ага Миңнуллин каләменнән төшкән пьеса буенча режиссер Айдар Җаббаров куйган хезмәт. Рәдифә Нигъманова, Рамил Базардинов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ат бит баш эшләрендә генә эленеп тора югыйсә. Татнефть компаниясының әдәби отнакиш мәдәни проекты дәвам итә. Әлеге проект Татарстан Язучылар берлеге һәм Татнефть хәйрия фонды белән берлектә Нефтче мәдәният сараенда Библионефть мәйданчыгында уза. Яшь шагыйрьләр һәм үсеп килүче буын очрашуында безнең хәбәрчебез Алсу Әхмәтҗанова да булып кайтты. Булат Ибрахимов һәм Олина Хабибуллина Казаннан әлеге очрашуга чакырылган махсус кунаклар. Чара тел диалог форматында аралашып сорауларга җавап биреп узды. Булат Ибрахимов иҗатка гашыйк кеше, шуңа күрә дә аның беренче шигыре район гәҗәтендә инде 8 яшендә үк басылып чыккан. Ел үткән саен аның шигырьләре күбәя генә бара. Бүген аның 4 китабы бар. Ул шагыйрь Муса Җәлил әдәби премиясе лауреаты һәм Саҗидә Сөләйманова премиясе стипендиаты. Бүген бөтен дөнья конгрессы хезмәткәре. Яшьләргә әйтәсе килгән фикер, менә студент чакта гомумән менә иҗатка килгән кешеләр, ул иҗаттан китмәскә кирәк, алга таба да шул теге иҗатыңны үстереп, камилләштереп, яңадан яңа үрләргә менергә, яңадан яңа теге язучылар белән танышырга, үз Казанында гына кайнамыйча, чит шәһәрләргә, чит регионнарга чыгып та шулай бер-берең белән фикер алышып, теге хезмәттәшлек итәргә һәм иҗат итәргә үзеңә яңа азык эзләү.
Хәерле көн барыгызга да. Олина Хабибуллина узган ел Татнефть хәйрия фондының нәшрият эшчәнлегенә ярдәм программасы ярдәмендә үзенең беренче китабын «Чәчләреңдә шомырт исе» исемле хикәяләр һәм повестьлар җыентыгын чыгарган. Әдәби очрашу кысаларында ул яшьләрне иҗат белән шөгыльләнергә өндәде. Аның чыгышының төп фикере шунда: шигырьләр, хикәяләр, җырлар яза башлау беркайчан да соң түгел, бары теләк кенә булуы кирәк. Бүген монда килүем дә, мондагы әлмәттә яшәп ятучы китап укучылар белән очрашу минем өчен бик кадерле. Бигрәк тә менә бүген күрдем мин коридорда, бүлмәдә яшь йөзләр, иҗатны яраткан, укырга яраткан мәктәп укучылары, студентлар һәм башкалар, алар белән аралашып, үзара аңлашып, аралашып алырбыз дип өметләнәм. Казан кунаклары шигырьләр яза башлаулары, аларны моңа нәрсә әйтергәне, бүген инде темалар белән кызыксынулары турында сөйләделәр һәм әлбәттә үз шигырьләрен укып киттеләр. Яшь шагыйрьләр белән очрашуда Югары Нефть мәктәбе студентлары һәм Әлмәт мәктәбе укучылары булды. Әдәби пәнҗешәмбе мәдәни проекты бүгенге язучылар һәм шагыйрьләр урынына лаеклы иҗатка битараф булмаган яшьләрне әзерләүгә юнәлтелгән. Яшьләребездә чыннан да мотивация, әдәбият белән шөгыльләнергә, туган телдә иҗат итәргә илһам бирсен иде әлеге проект. Без моны максат итеп куябыз. Яшьләребез үз тамырларын, үз тарихын һәм туган телләрен унутмасын иде. Желаем, чтобы наша молодежь не забывала свои корни, свою историю и свой родной язык. Асфак Маджанова, Вадим Тарасов, Яңаклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Азнакайда көз фасылының матур бәйрәме әбиләр чуагын тантана иттеләр. Якынлашып килүче өлкәннәр көненә багышланган әлеге чараны оештыручылар районның мәдәният бүлеге коллективы. Район һәм шәһәр мәдәният йорты каршында оештырылган тамаша хакында тулырак мәгълүмат алдагы материалда. Әбиләр чуагы көз көне һава торышының җәй көнендәге кебек коры, җылы һәм болытсыз кояшлы вакыты. Ул гадәттә сентябрь ахырында күзәтелә. Бәйрәм көнендә дә һава торышы нәкъ шундый иде. 14 сентябрь белән 21 сентябрь арасында көннәр җылыткач, яңгырлардан соң аның көз исе аерым. Беләсез әйме, шундый матур көннәрдә безнең иң матур бәйрәм өлкәннәрнең генә дип әйтмим, ул бөтен халыкның бәйрәме әбиләр чуагы уза. Ул инде безнең һәр елны уза. Район һәм шәһәр мәдәният сарае оештырабыз, аның иҗат коллективлары. Шәһәр халкы һәм килгән кунаклар районның талантлы артистлары һәм иҗади төркемнәре чыгышларын яратып кабул итте. Бүгенге бәйрәм башка еллардагыга караганда бераз үзгә дип билгеләп үтә оештыручылар. Алар белдергәнчә, бу бәйрәмне үткәрүдә авыл җирлекләрендә эшләп килүче ветераннар оешмасы вәкилләре дә катнаша. Әбиләр чуагы гадәттә өлкәннәр көнен бәйрәм итү алдыннан оештырыла. Шунысын да искәртеп үтик. Азнакай ветераннар советы район тормышында актив эшчәнлек алып бара. Безнең оешмада бүгенге көндә 582 пенсионерыбыз бар. Барысы да исән-саулар, Аллага шөкер. Эшләребезне үзебезнең планнарыбыз буенча алып барабыз. Башкарган эшләребез байтак. Туган көннәрне үткәрәбез, төрле экскурсияларга йөрибез, бер-беребезнең хәлен белеп торабыз. Катнашучылар рухи җырлардан ләззәтләнеп, дәртле биюләргә кушылып биеп күңел ачты. Без бу бәйрәмне көтеп алабыз, чыгабыз. Һәр елны аларга да, оештыручыларга зур рәхмәт инде. Әбиләр чуагы матур көзнең бөтен продукцияны, бөтен ашамлыкларны, бөтен җимешләрне җыйган муллык чырае, муллыкның дәвамы, күзгә таба керүнең бер тәмне концерты. Бәйрәм белән исәнлектә, саулыкта яшәргә ясын, дөньялар тыныч булсын, илләребез тыныч булсын. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Ихсанов. Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүтін Россия йөгерү көне уңайыннан Азнакай шәһәренең юбилейный стадионында милләтләр кроссы 2025 уздырылды. Ярышларда районның белем бирү учрежденияләре укучылары, предприятиеләр һәм оешмалар хезмәткәрләре, спортны үз иткән сәламәт яшәү рәвеше алып барган һәркем катнашты.
Ярышларны үткәрүнең төп максаты халык арасында җиңел атлетика һәм масса күләм физик культура хәрәкәтен популярлаштыру, сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау. Барлык катнашучыларны районның спорт идарәсе начальнигы Рафис Миннеханов сәламләде, уңышлар теләде. Кагыйдәләр белән танышканнан соң йөгерешләр башланып китте. Бүгенге ярышларда барысы 300-дән артык кеше катнаша. Яшь аралыгына карап старт 9 тапкыр бирелә. Катнашучыларның күпчелеге мәктәп укучылары. Атна буе без мәктәпләр белән сөйләштек, телефоннар бирдек. Монда бөтен балалар да килеп җитми бит инде. Һәр мәктәптә монда чаралар уза. Һәр бер бала шушы дистанция йөгереп карый. Киләчәктә кемнәр җиңгән монда киләчәкләр. Шулай ук безнең зурлар арасында ярышлар бара инде. Булачак менә Бибзабек булачак. Станислав Зеленов Актуба бистәсенең 1-нче мәктәбе укучысы. Үз дистанциясендә 1-нче килде. Если честно, я ничем не занимаюсь. Дөресен генә әйткәндә, мин берни белән дә шөгыльләнмим. Тик була кайчакта үзем стадионда йөгерәм. Уңышка ирешү өчен ахыргача барырга һәм бер кайчанда бирешмәскә кирәк. Һәм барысы да әлбәттә килеп чыгачак. Идти до последнего и никогда не сдаваться. И все точно получится. Азнакайның 2-нче мәктәбе кызлары җиңүгә ирешмәсәләр дә бик канәгать. Бүген без кросс чабабыз. Бик күңелле булды бүген. Бик авыр да булмады. Оешма предприятие вәкилләре дә яшьләрдән калышмый. Спорт белән шөгыльләнәбез. Менә йөгерешкә килдек. Чаңгы ярышына йөрибез, волейболларга йөрибез. Һәр йөгерештә җиңүчеләр бүләкләнде. Бу көнне йөгерү буенча ГТО нормативлары да тапшырылды. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясы. Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.